Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Медицина учреждениеләрендә попула һөҗүме вакытында зыян күрүче 25 кеше кала. Шуларның икесе Яр-Чаллыда. Зыян күрүчеләрнең хәле ничек бәяләнә? Чаллыда юбилей даталарын билгеләп үтәчәкләр. Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен тагын нәрсәләр әзерләгәннәр? Медицина учреждениеләрендә попула һөҗүме вакытында зыян күрүче 25 кеше кала. Шуларның икесе Яр-Чаллыда. Исегезгә төшерәм, кичә Түбән Кама попула һөҗүменә дучар булды. Республикада матәм көне игълан ителде. 13 кеше һәлак булган, шул исәптән 5 яшьлек кыз. Бүген аны Чирмешән районында җирләделәр. Нәтиҗәләр һәм зыян күрүчеләрнең хәле турында алдагы минутларда сөйләрбез. Были прооперированы по экстренным показаниям, им была оказана вся необходимая помощь, после чего они были переведены к нам для дальнейшей реабилитации и лечения. Яр-Чаллыдагы ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенә Түбән Кама Үзәк район күп профильле хастаханәсеннән 2 пациент кабул ителгән. Бу 32 яшьлек хатын-кыз һәм 60 яшьлек ир-ат. Зыян күрүчеләрдә корсак каушулыгының күп санлы кыйпылчыклы җәрәхәтләре диагнозы куелган. На данный момент состояние стабильное, с положительной динамикой. Пациенты были переведены вчера к нам в реанимационное отделение. К утру состояние стабильное, все хорошо, они переводятся в отделение, в палату. Мужчине вчера была сделана также первичная хирургическая обработка раны голени. И все, они оба в палате, оба хорошо себя чувствуют. Шулай ук Танина Панина билгеләп үткәнчә, зыян күрүчеләргә психологик ярдәм дә күрсәтеләчәк. Как вы? Нормально? Сильно у тебя? Да, плечевой, там сквозной. Здесь вот тоже небольшое ранение. Здесь касательно. Кичә Түбән Камада зыян күрүчеләр янына республика рәисе дә килде. Табиблар Рөстәм Миңнехановка һәр зыян күрүченең хәле турында хәбәр иттеләр. Может, какие у вас просьбы есть? Большое спасибо школе, хотим сказать. Вот это вот самое главное, что нас прямо к дому подошли 6:30, сказали, пожалуйста, проходите. Все будет нормально. Надеемся домой побыстрее попасть. Быстро отремонтируют. Все будет нормально. Рөстәм Миңнеханов шулай ук вакытлыча урнаштыру үзәгендә булды. Ул 3-нче лицей базасында урнашкан. Монда ул яшәү шартлары белән танышты. Шулай ук сәнәгать зонасы территориясендә дә булды. Анда попула һөҗүме нәтиҗәләре белән танышты. Бу районда хостел һөҗүмгә дучар була. Анда 9 кеше үлә. Аннары Рөстәм Миңнеханов попула төшү нәтиҗәсендә зыян күргән торак йортны карады. Бу объектта фаҗигале рәвештә 5 яшьлек кыз һәлак булган. Все, что сегодня произошло, скажем, вот эти 9 погибших, просто мы не выполнили те нормы, которые по регламенту должны выполнить. Эти люди должны быть в укрытии, а они не в укрытии. Эш сәфәре барышында Рөстәм Миңнеханов попула һөҗүме нәтиҗәләрен бетерү буенча штаб утырышын уздырды. Республика башлыгы куркыныч янаган очракта кешеләрне яшеренү урыннарына урнаштыру эшен көчәйтергә кушты. Все необходимые меры поддержки жителям дома, который пострадал, значит, они созданы в школе, и питание, и размещение. Сегодня мы постараемся, чтобы они могли уже вечером вернуться к себе. Ну и наши подрядчики, строители, проектировщики будут приступать к ремонту этого дома. Россиянең тикшерү комитеты теракт турында җинаять эше кузгатты. Россия Тышкы эшләр министрлыгының рәсми вәкиле Мария Захарова һөҗүмгә катнашу булганнар ачыкланачак һәм җәза алачаклар дип белдерде. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, яңалыклар. Яңа шәһәрнең 7-27 йортында капиталь төзекләндерү тәмамлану алдында. Эшләр барышында инженер коммуникацияләр яңартылган һәм бинаның тышкы өлеше тәртипкә китерелгән. Бирдә яшәүчеләр өчен фасадны җылыту аеруча мөһим. Аның нәтиҗәсен исә җылыту сезоны башлангач бәяләп булачак. Ремонтның тагын нинди этаплары калган, хезмәттәшем белде.
Яңа шәһәрнең 7-27 йортында капиталь ремонтны күптән көткәннәр. Күп катлы йорт 50 ел элек файдалануга тапшырылган. Бер дә яшәүчеләр сүзләренчә, кыш көне стеналар туңган, фатирларда исә һава температурасы нормадан күпкә түбәнрәк булган. Было очень холодно. У меня в комнате было -7 года 2 назад. Окна замерзали с обратной стороны. Так что да, пока не знаю, поможет, не поможет. Увидим в следующей зимой. Күп катлы йорт стеналары туңу проблемасын тулысынча хәл итү өчен эшчеләр модернизациягә комплекслы якын килгән. Эшләр бинаның тышкы ягында гына түгел, подъезд һәм подвал эшләрендә дә алып барылган. Инженерлык челтәрләре яңартылган. Сантехника, все хорошо, трубы поменяли, все это, электричество-то они вот тут вот меняли, да, у нас в доме-то нет. Ләкин бирдә яшәүчеләрнең урнаштырылган җайланмалар эшенә аерым дәгъваләре бар. Нигездә этажлардагы автомат яктырту системалары сораулар тудыра. Поставили вот эти датчики, видите, они не горят. То есть раньше на движение они реагировали, а сейчас вот я с лифта выхожу, открываю, пока дверью не хлопнут, то есть вот эти датчики не горят. Белгечләр сантехника һәм электриканы ремонтлауны тулысынча тәмамлаган, хәзер фасадны яңарту буенча соңгы эшләр бара. На данный момент у нас по фасаду утепление, как идет к завершению, осталось совсем немного. И после этого приступаем к обшивке балконов профлистами. Зависит от погодных условий, форс-мажорные обстоятельства, и будем стараться закончить побыстрее. Фасадны ремонтлау 90%-ка үтәлгән, эшләрне 15 августка кадәр тәмамлау планлаштырыла. Оннан соң балконнарны тышлауга керешәчәкләр. Лилия Гатина, Яна Вальдюта, Хербикметов, яңалыклар. Икеләтә чарага әзерләнәләр. 21 августта Чаллыда шәһәрнең 400 еллык юбилеен һәм беренче йөк машинасы чыгарылуга 50 ел тулуны билгеләп үтәчәкләр. Халык күңел ачулары 14 сәгатьтә башланачак. Кече мәйданда Тулпар ат спорт мәктәбе тәрбияләнүчеләренең күрсәтмә чыгышлары узачак. Бәйрәм программасы белән башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Венер Харисов таныштырды. Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен тагын нәрсәләр әзерләгәннәр? Алдагы материалда сөйләрбез. 16 сәгатьтә яр буе паркы мәйданында театральләштерелгән тамаша булачак. Анда 2500-гә якын кеше катнашачак. Тамашачылар автошәһәрнең авылдан бүгенге Чаллыга кадәр үсешен күрә алачак. События каждой эпохи оживут на сцене и на поле Майдана. Архивные кадры на экранах позволят зрителям погрузиться в историю. Также украсит праздник выступления лучших творческих коллективов города, заслуженного артиста России и народного артиста Татарстана Салават Фатхуддинова, популярного певца Сергея Лазарева. Мэр Ноэль Мәгъдиев игътибарны бәйрәмгә әзерләнүгә юнәлтте. Шуңа күрә хезмәткәрләрдән бу чараны җәмәгать тәртибен саклаудан башлап югары дәрәҗәдә үткәрүләрен сорады. 21 августта Майдан меңләгән кешене җәлеп итү үзәгенә әвереләчәк. Ожидаем большое количество гостей. Жители нашего города, в первую очередь, безусловно, гости нашего города. Есть все основания полагать, что и погода будет благоприятной в этот день. Готовимся к проведению этого большого праздничного для нашего города, нашей республики, нашей страны события. 400 еллык юбилейның һәм беренче йөк машинасын чыгаруга 50 ел тулуның финал аккорды дискотека һәм салют булачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Успей купить новый автомобиль «Лада» с выгодой до 20% по госпрограмме. Грант от 630 тысяч рублей. Подарки каждому покупателю. Обмен авто по рыночной цене. Автосалон 2000. Проспект Казанский, 226. Строение 2.